Кичке 9 арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Энергетика өлкәсендә яңа технологияләр. Казанда халыкара форум ачылды. Форум – это открытая площадка для диалога экспертов, промышленников, представителей федеральных и региональных органов власти. Энергияны сакларга мөмкинлек бирүче яңа проектлар турында Фәризә Мәҗитова репортажы. Ана күңеле баладамы? Күз алдыма да китер алмыйм. Кешенең чужой балаларын ишетсәм дә йөрәкләрем бәрен. Татарстан тикшерүчеләре һәм прокуратура әни кешенең баласын ташлап калдыру очрагын тикшерә. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Әлмәттә янә кеше башы табылган. Билгеле этләр бу шәһәрдә бар. Однако һәр елны без кеше башларын күрмибез перекресткта. Бу хакта шәһәр халкы нәрсә ди? Һәм тикшерүчеләр фикере нинди? Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Энергетика өлкәсендә яңа технологияләрне тәкъдим итүчеләр һәм аларны кулланучылар бүген Казан Экспога җыелды. Татарстанда энергия белән ресурсларны сакчыр куллану буенча халыкара форум ачылды. Тантанада Россия президенты ярдәмчесе Игорь Левитин белән президент Рөстәм Миңнеханов катнаштылар. Монда илнең 34 төбәгеннән 63 оешма үз товарларын тәкъдим итә. Бүген көнүзәк мәсьәлә санкцияләр шартларында предприятиеләрдә үзебезнең илдәге энергетик технологияләрне кулланып эш итү һәм энергияны саклау. 2, 1. Энергетика форумы хезмәттәшлекне ныгыту, яңа технологияләр белән танышу урыны. Компанияләр икътисад, сәнәгать өлкәсендә ресурсларны нәтиҗәле файдаланырга мөмкинлек бирә торган эшләнмәләр тәкъдим итә. Сегодняшние вызовы обостряют необходимость перехода к энергосбережению. Мы должны быть готовы ко всем этим вызовам. Наш форум – это открытая площадка для диалога экспертов, промышленников, представителей федеральных и региональных органов власти. Очень приятно быть на форуме. Мин бүген халык өчен бик мөһим мәсьәләләргә багышланган форумда катнашуыма шатмын. Энергияны тотрыклы файдалану, ул торак коммуналь хуҗалыкта йортлар төзелешендә акчаны янга калдырырга мөмкинлек бирә. Форумда торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә туры килерлек җиһазлар күп. Әйтик, Белоруссия оешмасы күп катлы йортларга капиталь ремонт ясаганда шундый җайланмалар кую, һава торышына карап җылылык энергиясын көйләргә ярдәм итүен әйтә. Больше никто в России и за рубежом это не происходит. Это то, что не промышленные цеха, не пищевые. На площадке. Татнефть компаниясе Актүбә бистәсе мисалында энергияны куллану проектын күрсәтә. Биотехнологияләр ярдәмгә килгән. Безнең предприятиеләрнең төп максаты моңарчы чит илдән кертелгән компонентларны үзебезнекенә алыштыру. Кайберләре бу эшне башлаган инде. Әгәр элек электромобильләр өчен зарядка җыю системасы тулысынча чит ил җиһазыннан торса, хәзер хәл үзгәргән. Уже теге елларны үзебезнең контроллерларны, үзебезнең силовой блокларыбызны разрабатывать итә башлаган идек. Көннең икенче яртысында Игорь Левитин белән Рөстәм Миңнеханов энергия ресурслары нәтиҗәлелегенә багышланган хөкүмәт утырышында катнашты. Узган ел Татарстанда җитештерүдә арта, энергияны куллануда. Энергияны үзебездә җитештерсәк тә аңа кытлык бар. Шуңа да югалтуларсыз файдалану зарур. 2021 елда иң яхшы нәтиҗәләрне яшьләр оешмаларында күрәбез. Муниципаль бюджет тармагында җылылык буенча артым күзәтелде. Исәпләү приборлары белән тәэмин ителеш 96%. Бюджет оешмаларында энергияны саксыз куллану зур проблема, диде президент. Һәм бу өлкәдә кара исемлеккә кергән районнарны мисалга китерде. В учреждениях Танышского района потребление на нужды отопления выше среднереспубликанского 1,5 раза. Но я не думаю, что здесь что-то такое. Рыбная слобода на отопление выше, чем по республике на 27%. Или учетная политика у них, или счетчиков нет. Президент районнарда энергияны тотрыклы файдалану программалары кирәк диде. Республикадагы күп катлы йортларның яртысыннан артыгына энергияны һава торышына карап көйләү җайланмалары урнаштырылган. Калганнарын да җиһазларга кирәк булачак. Острый вопрос выявления и устранения потерь ресурсов. Есть примеры, когда в сетях водоснабжение теряется до 30%. Вот, к сожалению. В муниципалитетах следует провести обследование, установить реальный износ и состояние сетевого хозяйства. Энергияны сакчыл куллану ул һәр предприятие, оешма, һәр кешедән торган комплекслы эш, диде президент. Һәм куелган мәсьәләләрне бергәләп хәл итәргә чакырды.
Энергетикадагы яңа технологиялар күргәзмәсе 3 көн эшләячәк һәм беренче көннең үз нәтиҗәләре дә бар. Әйтик, Казан энергетика университеты белән Мәскәү компаниясе арасында килешү төзелгән. Һәм бу соңгысы булмас, хезмәттәшлек буенча яңа проектлар барлыкка килер дип ышана монда катнашучылар. Фирүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Халыкара энергетика форумына без соңрак әйләнеп кайтачакбыз, хәзергә башка хәбәрләргә күчәбез. Россиядә җиңү көненә әзерлек бара. Бүген Казанның танк училищесында парадның беренче репетициясе үтте. Хәрбиләр, тәртип сакчылары, коткаручылар һәм хукук сагындагы башка хезмәткәрләр хәрби йөреш алымнарын искә төшерде. Танк училищесына 1000-нан артык кеше җыелган иде, куеп яуган яңгыр да комачауламады. Киемнәре дә, кораллары да бәйрәмдәгечә. Хәрбиләр өчен аппаратта иң катлаулы сынау нидән гыйбарәт? Моны Илдар Сафиуллин белеп кайтты. Парадта иң беренче барабанчылар килә. Аларның атлаулары барабан кагулар гына түгел, күз карашлары да бер төрле. Шул кадәр төгәллектән кыеп яуган яңгыр тамчылары да барабан тавышына җайлаша кебек. Аяк киемнәре ялтырап тора, өстә чиста пөхтә, байракларга гына чыланмасыннар дип тышлык кидертелгән. Рияз Әхмәдиев Кайбыш егете Казанның кадет мәктәбендә белем ала. Парадта беренче катнашуы түгел, шулай да ел сайын дулкынланам ди. Безнең өчен бу бик горурлык. Ул 9 майда катнашырга без анда аның өчен бик күптән тренироваться итәбез, чтобы үзебезне бик яхшы яктан күрсәтергә 9 майда да, танкойда да, тренировкаларда да. Бу беренче репетиция булса да, хәрби уку йортларында парадта әзерлек даими алып барыла. Көн сайын 2 сәгать шөгыльләнәләр. Кадетлар фикеренчә иң катлаулысы бер урында басып тору. Бу бик каты авыр эш. Чөнки һәр көнне бер сәгать ярым тренировкалар була. Нәрсә сиңа үзеңә авыр бирелә менә, нәрсәдер атлап барумы? Юк, атлап түгел. Иң авыры ул басып торырга. Сәгать 2 сәгать кирәк басып торырга. Репетиция барышын офицерлар күзәтеп тора, җитешсезлекләр бар икән, шунда ук кисәтү ясыйлар. Вы здороваетесь. Вместе с две школы одновременно к вам будут подъезжать начальник гарнизона. Монда 1000-нән артык кеше җыелган. Усталыкны арттыру өчен данлыклы хәрби уку йортына җыелу очраклы түгел. Парад состоится в любую погоду. Парад һава торышы нинди булса да үтәчәк. Яңгыр безгә комачауламый. Бу әле беренче репетиция генә. Шуңа да барысы да камил дип әйтеп булмый. Төзәтәсе күренешләр бар. Генераль репетиция вакытында барсына да 5 куярлык булачак. Танк училищесы яннан үткәндә һәркем игътибар иткәндер. Биредә менә шундай данлыклы Т-34 танкы тора. Әлеге хәрби техниканың максаты һәйкәл генә түгел, аны теләсә кайсы вакытта кабызып китәргә мөмкин. Һәм 9 май көнне хәрбиләр белән бер рәттән әлеге танкта парадта катнашачак. Икенче репетиция җомга көнне узачак. Аннан соң хәрбиләр 4 һәм 7 майда 1000 еллык мәйданда кабатларга чыгачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Казанда бүген төнлә булган хәл тетрәндерде. Белинский урамында әни кеше 10 айлык баласын салкында калдырганы, башлыгы да, аяк киеме дә булмай. Тапкан кешеләр полиция чакырта. Алар әйтүенчә, әни кеше исерек була, кибеткә дә янәсе эчемлек алырга киткән. Моннан тыш ул йөкле хәлдә Сабина хастаханәгә алып китәләр, әнисен полиция бүлегенә. Аздан гына фаҗигага әйләнмичә калган хәлнең сәбәпләрен хәзер тикшерү комитеты һәм прокуратура тикшерә. Баланың әнисен исәпкә куйганнар инде тулырак. Рания Абдрахманова. Вашей не было, что ли? Она вот стояла под, ребенок плакал, сидел без одного носка. Бу хәл төнлә Казанның Белинский урамында килеп чыга. Юл кырыендагы кибетләрнең берсенә кечкенә бала таптым дип бер кеше килеп керә. В магазине стою, заходит вот молодой человек с ребенком. Кибеттә басып торган бала тоткан егет керде, аның артыннан ук шушы хатын-кыз үзе аты юлы белән баланы сүгә. Егет әйтә, ашыгыч ярдәм белән полиция чакыртыгыз әле. Баланы үзең генә урамда калдырганнар. Ата-анасы исерек ди. Помощь или полицию. Шунда ук полиция һәм табиблар килә. Әни кеше дә табыла. Аның баласына 10 ай булып чыга. Хәзер икенчесен көтә. Төн уртасында кызын алып урамга чыгып китүен иренең кул күтәрүе белән бәйләп аңлата. А ребенку среди ночи спать не надо? А меня убивать надо? Кто вас убивал? Муж. Елап ятучы 10 айлык бала авиатөзелеш районындагы ишек алларының берсендә менә шушы эскәмиядә табыла. Шаһитлар сүзенә караганда Нарасыйның баш киеме дә, аяк киеме дә булмаган. Һәм кем белә, битараф булмаган узып баручылар очрамаса, әлеге хәл ничек тәмамланган булыр иде икән?
Разве шулай була 19 ай буе карсагында күтәреп йөргән, имезгән, ашаткан, эчеткән. Шундыйларны нәрсә өчен шул сабый балаларны шулай иттереп мыскыл итәргә кирәк. Мурашки по коже. Әлеге хәлне ишеткәч, каз тәннәре чыкты. Андый әниләрне хукукларыннан мәхрүм итәргә кирәк. Яшь әнине полиция алып китә, баланы табиблар хастаханәгә илтә. Балык булмаганнар белән эшләүчеләр бу баланың әнисе кем икәнлеген ачыклаган. Ул полиция бүлегенә китерелә. Аңа карата балык булмаганнарны тәрбияләүдә үз вазифасын үтәмәү маддәсе буенча административ эш кузгатылды. Бу хатын профилактика күзәтүенә дә алынды. Әлеге эш буенча материаллар тикшерү комитетына җибәрелде. Тикшерү комитеты исә хәлнең сәбәпләрен ачыклау белән мәшгуль. В настоящий момент выясняются все обстоятельства. Хәзерге вакытта баланың ничек шундый куркыныч хәлдә калуын ачыклыйбыз. Шаһитләрдән сорау алына, хәлнең барлык шартлары ачыклангач, процессуаль карар кабул ителәчәк. Бу хәлне бүген прокуратурада тикшерә башлады. В настоящее время по данному факту Бәлек булмаганнар арасында хукук бузу һәм аларны карамауны кисәтү турындагы закон үтәләме юкмы икәнне дә тикшерәбез. Әлеге гаилә полиция бүлегендә исәптә тормаган. Моңа кадәр хукук бузу очраклары теркәлмәгән. Хәзерге вакытта 33 яшьлек әни кешене өенә җибәргәннәр, кызы балалар стационарында. Ялангач килеш салкында яту сәламәтлегенә йогынты ясаганмы, юкмы икәнлекне табиблар тикшерә. Состояние ребенка вне опасности. Тормышына куркыныч янамый, беренче карашка сәламәтлегенә җитди зыян килмәгән. Әнисен шуңа күрә генә өенә җибәрделәр. Баласына зыян килгән булса, җибәрмәсләр иде. Хәзер аны әнисеннән алырга да мөмкиннәр, чөнки тулысынча тикшерергә кирәк. Кызның озак вакыт шундый шартларда яшәвен исәпкә алып, аның башка яра җәрәхәтләре дә булырга мөмкин. Әнисе шулай төннәрен салкында ничә тапкыр калдыргандыр бит. Хукукларыннан мәхрүм итерләрме, вакытлыча гына чикләрләрме? Тик бу инде шундый беренче очрак кына түгел. Әле 4 ай элек кенә баласын кыйнап видеога төшереп торган әни кешене февральдә ирегеннән мәхрүм иттеләр. Былтыр гыйнварда исер килеш баласын сарайда онытып калдырган яшь ана да хәзер рәшәткә артында. Челюскин урамында баласына типкән әнинең хукуклары ярты елга вакытлыча чикләнде. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Константин Бушуев, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Әлмәт халкының да бу көннәрдә тынычлыгы җуелды. Бер ай дәвамында шәһәр читендә икенче тапкыр инде кеше башлары табалар. Беренчесенә март аенда юлыккан булсалар, икенчесе шимбә көнне табыла. Аны узып баручылар Әлмәтнең Урау юлында күреп ала. Соңрак шул урыннан ерак түгел ир кешенең гәүдәсе дә табылган. Тынычлыгын югалткан шәһәр халкы һәм тикшерүчеләр белән бүген Филүзә Хәмидуллина аралашты. Бу Әлмәткә кермичә генә йөри торган Урау юл. Узып баручылар шушында кеше башына юлыга да инде. Юл уртасында ята иде диләр. Соңрак полиция хезмәткәрләре кар кертендә гәүдәсендә табып ала. Әлмәт халкы бу яңалыкны ишетеп таң кала. Этләр таламадымы икән дип фикер алышалар. Я была в шоке. Мин бу хәбәрне ишеткәч шок каттым, әмма йөрәгемә якын алмаска тырыштым. Хуҗасыз этләрне контрольгә алырга кирәк дип саныйм. Булай булмый бит инде. Әлмәт шәһәре 1953 елны төзелгән. 53 елдан билгеле этләр бу шәһәрдә бар. Однако һәр елны без кеше башларын күрмибез перекрестокта. Юк, ишетмәдем, белмим. Конечно. Они же собаки, у них же нюх очень острый. Ну что? Голову нашли прямо здесь, на этом месте. Ее нашли мои сменщики. Без шәһәр читендәге водоканал оешмасына күчәбез. Биредә эшләүчеләр дә март ахырында бер этнең кеше башы күтәреп баруын күреп ала. Даниил Силютинның хезмәттәше шунда ук хукук сакчыларына хәбәр итә. Соңрак 300 метр ераклыкта ташландык бакчаларда бу кешенең аяк-куллары табыла. Долго искали. Аны озак эзләделәр. Ярты көн узгандыр. Монда безнең бөтен җирдә камералар урнаштырылган. Шуның аша этләр өеренең бер гараж тирәсендә җыелуын ачыкладылар. Гәүдәнең өлешләре шунда булып чыкты. Собаки группа собралась возле одного из огородов. И пошли туда. Бирдә эшләүчеләр сүзләренчә бу ташландык бакчаларда сукбай этләр күп, металл эзләп кешеләр дә еш килә. Как вот и говорили, его родные позже сказали, что это излюбленное ему место было в этом огороде. Туганнары да биргә килде. Егет ташландык гаражлар янына еш барганы. Күрәсең, металлом җыеп саткан. Бәлки шунда егылып төшкәндер, я имгәнгәндер. Аннан карарый башлагач, гәүдәсен этләр дә талаган. Соңрак бу кешенең кем икәнлеген ачыклыйлар. Тикшерү комитетында әйтүләренчә, ул психик авырулы 19 яшьлек егет булып чыга. Еш кына өеннән чыгып китә торган булган. Аны соңгы тапкыр узган елның декабрендә күргәннәр. Без бүген тикшерү комитетына мөрәҗәгать иттек. Анда әйтүләренчә, 2 очрак та криминал белән бәйле түгел, әмма үтерү маддәсе буенча җинаять эше ачылган. Экспертиза уздыралар. Шулай ук якын тирәдәге биналардагы видеокамера язмаларын тикшерәләр. Икенче кешенең шәхесе әле ачыкланмаган. Әлмәт халкы әлеге хәлләрне җентекләп тикшерү яклы, маньяк булмасын диләр. Снег растаял. Кар эреде бит хәзер, менә чыга башлады кырынышлар. Гадәттә бит җинаятьне ничек тә булса яшерергә тырышалар. Страшно сейчас стало. Шәһәрдә йөргәндә дә хәзер һәркемгә шикләнеп карыйсың.
Суд һәм медицина экспертизасы дәвам итә, аның нәтиҗәсе билгеле булгач кына бу эшне ябаргамы, әллә инде җинаятьчеләрне эзләргәме дигән карар кабул итәчәкләр. Әлбәттә, быел 40 кеше югалган. Җирле хокук саклаучылар сүзләренчә, аларның барысы да табылган була. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Язгы сезон башланырга да өлгермәде. Татарстанда инде урманнарга якын 19 урында ут күч чыккан. 25 апрельдән соң республикада янгынга каршы махсус режим кертелә. Таләпләр тагын да катгыйлана. Урман хуҗалыгы министрлыгы урманны янгын очракта сүндерү планын да әзерләгән. Быел алдан ук хәстәрен күрәләр. Шунда ки 2021 елда республикада 26 тапкыр урман янды, 200 гектардан артык мәйданда агачлар юкка чыкты. Бу югалтуларны каплар өчен тагын нинди чара күрелә? Янгын чыганакларын космостан ничек күзәткәннәрен Алия Хайридинова күрде. Татарстанда 10 ел рәттән урман янгыннары теркәлми, әмма былтыр җәй иссе һәм коры килү сәбәпле 200 гектар мәйданда агачлар юкка чыкты. Көньяк көнчыгыш районнарда 16 янгын теркәлә, шул исәптән Әлмәт һәм Лениногорскида. 25 апрельдән соң республикада янгынга каршы махсус режим кертелә. Ут чыгу мөмкин булган урыннарны җирдән, һавадан һәм космостан даими рәвештә күзәтеп торачаклар. Янгынга каршы көрәшкә 338 берәмлек махсус техника һәм 400-дән артык кеше чыгарга әзер тора. Аларга МЧС хезмәткәрләре дә ярдәм итәчәк. Безнең бөтен ресурсларыбыз үзебезнеке. Bütün gülşələr, üsümtilər özümüz üstürəbiz. Zapçəslər yağından indi bizning bütün texnikamiz axırғы yıllarında уже satıb alıngan bizning özümüzniki, Rossiyada çıqqan, Белоруссияда bir нинди проблема юк. Янгын куркынышы булган урыннарны төбәк диспетчерлык хезмәте дә тәүлек буе күзәтеп тора. Быелның март-апрель айларында гына урманнар тирәсендә 19 урында янгын чыккан. Иң еш очраклар Ширмешән, Менделеевский һәм Тукай районнарында. Бу точкаларны без иң беренче чиратта руководитель лесничиларга әйтәбез. Алар иң беренче чиратта аларны отрабатывать итәләр. Аннары результатын инде безгә сообщать итәләр. Безнең узган ел 1143 термические точкалар чыкты. Приложение удобно тем, что оно мобильное. То есть любой термической точке, которая поступает на устройство, можно построить маршрут. Урманчыларның тагын бер алыштыргысыз ярдәмчесе термические точки мобиль кушымтасы. Аны Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы гамәлгә кертә. Файдасын авыл җирлеге башлыклары урманчылар күптән сизгән. Узган ел шул кушымта ярдәмендә 800 янгынны булдырмый калганнар. Ее эффективность проявляется. Бу бик кирәкле кушымта. Янгын чыгу куркынычы бармы, юкмы икәнлеген ул бик төгәл билгели. 90% очракта кушымта дөрес мәгълүмат бирә. Термическая точка идентифицируется как природный пожар. То есть достоверность свыше 90%. Урманда учак кабызучыларны быел да штрафлар көтә. Физик затларга 5000, юридик затларга ярты миллион сумга кадәр түләргә туры киләчәк. Кар эреп бетү белән агач утырту эшләре дә башланачак. Ел саен үткәрелә торган Хәтер бакчасы акциясе барышында гына миллионнан артык үсенте утыртырга җыеналар. Алия Хайридинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Халык санын алу һәм татарларның күпме булуы, булгарларның ислам динен кабул итүе һәм Алтын Урдадагы рәсми дин әлеге вакыйгалар халык санын алуда ничек чагылыш тапканы бу хактагы мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миннеханов Кемерово өлкәсе губернаторы Сергей Цивилев белән очрашты һәм аңа ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Алар төбәкләрнең инновациялар һәм инвестициялар өлкәсендәге хезмәттәшлеге турында сөйләште. Кадрлар әзерләү, цифрлаштыру, туризм һәм башка өлкәләрдәге уртак эшчәнлек турында да сүз булды. Рөстәм Миннеханов ике төбәк арасындагы товар әйләнешен арттырырга һәм җитештерү кооперациясен үстерергә кирәк дигән тәкъдим ясады. Казанда ачылган халыкара энергетика форумына әйләнеп кайтабыз. Аның кысаларында бүген Россия Дәүләт Советының эшче төркем утырышы узды. Киңәшмәдә төбәкләрнең энергияны сакчыл кулланудагы тәҗрибәсе һәм сәнәгать белән транспорт тармагындагы энергияны куллануның нәтиҗәлелеген арттыру юллары турында сөйләштеләр. Тәкъдимнәрне Гөлнас Сайфетдинова тыңлады. Эшче төркемнең бу 4нче утырышы. Эш Владимир Путин куйган бурыч 2035 елга кадәр энергияны сакчыл куллану һәм аның нәтиҗәлелеген арттыру программасын булдыру буенча бара. Предыдущие госпрограммы
2007 елны қойылған бурыч үтәлмәде. Энергияны қоллану 40% орнына нибары 15%-ка кимеде. Бу юлы без ялгышларны кабатларга тиеш түгел, финанслау мәсьәләләрендә карарга кирәк. Кызганыч, тармакта импортка бәйлелек зур. Сәнәгать сәясәтен үзгәртергә кирәк. Киләчәктә барлык җиһазлар үзебездә җитештерелгән булырга тиеш. Утырышта төбәкләрнең транспорт өлкәсендәге һәм сәнәгатьтәге иң яхшы тәҗрибәсен өйрәнәләр. Әйтик, Татарстанда тулаем төбәк продуктына энергия куллану күләме 2007 ел белән чагыштырганда 26%-ка кимегән. Одним из факторов, сдерживающих энергосберегающие проекты предприятий, является повышение ставок по кредитам. Предлагаем предусмотреть механизм господдержки предприятий, реализующих проекты по энергоэффективности. Основной источник дохода коммунальных организаций – тариф на услуги. Однако этого дохода не хватает для полного обеспечения расходов на содержание сетей. Это из-за задолженности по услугам, аварии в сетях, ну и другие причины. И учреждения сталкиваются с кассовым разрывом. В связи с этим организации коммунального комплекса вынуждены брать кредиты на пополнение оборотных средств для обслуживания и ремонта коммунальных сетей. Считаем, что весомой поддержкой таких предприятий станет субсидирование процентных ставок по кредитам на пополнение оборотных средств. В тарифе денег не хватает, кредиты очень дорогие, какое-то решение должно быть. Булганны яңарту, барлык яңа төзелешләрне башлаганда ук энергияны сакчыл куллану алымнары исәпкә алынырга тиешлеген искәртәләр. Вклад в углеродную нейтральность. Углерод куллану кими һава әзрәк пешерана. Бу программа белән ике мөһим проблеманы хәл итәбез. Димәк, продукциянең үз кыйммәте кими һәм халыкның тормыш сыйфаты яхшыра. Россия президенты ярдәмчесе Игорь Левитин бу эш фәнни ярдәмгә мохтаҗ ди. Самодостаточные регионы и крупные компании с этим справятся. Но кто дойдет до ЖКХ? Там я вот не представляю, как это все будет выглядеть. Надо реально здесь дров не наломать. Бу эшкә җентекләп өйрәнеп алынырга кирәк. Кадрлар әзерләү, ярдәм буенча пунктлар бар. Федераль финанслау булырга тиеш. Барысы да исәпләнәчәк, җәйгә төгәлрәк әйтеп булыр. По подготовке кадров. КАМАЗ генераль директоры оешмада энергияны сакчыл куллану буенча алып барылган эшкә тукталды, проблемаларын да атады. Одна из обеспеченных магистралей в нашей стране это газ ягулыгы салу станциялары җитәрлек түгел. Санкт-Петербург, Мәскәү магистралендә сыйыкландырылган табигый газ салу станцияларына чиратка 6 сәгать торырга туры килә. Иң тиз шишелеш аларны инде эшләп килгән ягулык станциялар базасында ачып булыр иде. Әмма моның өчен норматив база юк. Вдоль трасс производства СПГ. Кимчелекләргә Игорь Левитин да ишарәләде. Пока вы будете нефтяным компаниям давать заправки, а не общую застройку зоны, где требования должны быть к ней, в том числе, чтобы там была газовая заправка, может завтра электрическая заправка. У нас так и будет, нас никогда туда не пустят конкуренты. Мне кажется, вот на это надо обратить внимание. Киләсе утырышларда социаль тармак, балалар бакчасы, мәктәпләр, мәдәният йортларында энергияны сакчыл куллану буенча да сүз барачак. Октябрьгә программа кабул ителергә тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда энергетика форумында Кыргызстан парламентының бюджет, иктисад һәм казна сәясәте комитеты рәисе Донияр Толонов та катнаша. Аны бүген Фәрит Мөхәммәтшин кабул итте. Россия белән Кыргызстан хезмәттәшлеге кысаларында Татарстан һәм Кыргызстан парламентлары арасындагы элемтәне ныгыту турында сөйләштеләр. Әлегә ил делегациясе Казанга 2 көнгә килгән. Форумда катнашудан тыш алар республика энергетика тармагы белән танышачак, башкаладагы һәм Яшел үзәндәге предприятиеләрдә булачак. Бүген Россиянең фән һәм югары белем министрлыгының аттестация комиссиясе Ленар Сафинны КФУ ректоры вазифасына раслады. Комиссия утырышы бүген онлайн форматта узган. Аны федераль министр урынбасары Петр Кучеренко алып бара. Утырышта Ленар Сафин ректорлыкка кандидат буларак КФУны үстерү юллары турында да сөйләгән. Аерым алганда вузның 2030 елга кадәр үсеш программасын тәкъдим итә. Аттестация комиссиясе аны бер тавыштан бу вазифага билгеләү өчен ризалык та бирә. Бүген Луганский Халык Республикасына Татарстаннан дарулар һәм медицина җиһазлары җибәрделәр. Гуманитар ярдәмне Бердәм Россия партиясенең Татарстандагы бүлеге җыйган кирәкле препаратлар исемлеге ДНР һәм ЛНРга ярдәм итү оператив штабы соравы буенча төзелә. Тән температурасын төшерүче, авыртуны басучы һәм ялкынсынуга каршы дарулар тупланган. Бу Татарстаннан Донбасска җибәрелгән инде 8нче йөк. Безнең республика 90 тонна гуманитар ярдәм тапшырган иде инде. Алга таба Донецк һәм Луганск республикаларына язгы чәчү эшләрендә дә булышачаклар. И объявили акцию по стране
Ил күләмендә Добрый огород акциясы игълан ителде. Россия төбәкләреннән орлыклар җыябыз. Алар шулай ук бу республикаларга җибәреләчәк. Татарстан халкы гуманитар ярдәм җыюда бик актив. Безгә күченеп килергә мәҗбүр булучылар өчен көн күреш кирәк-яраклары кием салым кирәк. Аеруча өлкәннәр өчен аяк киемнәре. Есть только необходимость, и пользуясь случаем, я обращаюсь вот к нашему населению, к неравнодушным гражданам, в одежде большого размера. Безнең каналда иртәгә профилактика уздырылачак. Шул сәбәпле төнге 2-дән алып иртәнге 9-га кадәр ТНВ Татарстан, ТНВ Планета, Шаян ТВ һәм Майдан телеканаллары тапшырулары эфирга чыкмыйча тора. Шушы вакыт аралыгында Булгар радиосы да эшләмәячәк. ОТР каналында ТНВ күрсәтә торган иртәнге тапшырулар да булмый. Россиянең иң көчле 300 синхронлы yüзүчесе ил чемпионы исеме өчен көрәшә. Казанда бүген синхронлы yüзү буенча Россия чемпионаты башланды. Су спорты төрләре сараена безнең илнең һәм Белоруссиянең 16 командасы килде. 3 көн дәвамында бирде соло, дуэт, катнаш дуэт, төркем, комби һәм акробатика төркемнәрендә иң оста спортчыларны ачыклаячаклар. Казанда бу чемпионат 6-нчы тапкыр уздырыла. Ачылыш тантанасына кадәр синхронлы yüзү буенча Олимпия чемпионнары Светлана Колесниченко, Варвара Субботина, Светлана Ромашина яшь спортчылар белән аралашты. Самое главное, чтобы у девчонок... Иң мөһиме кызларның үз-үзенә ышанычлы җиңү теләге булсын иде. Чөнки спортның бу төренә бары тик медаль өчен генә киләләр. Барыбыз да дөнья чемпионатында, Олимпия уеннарында җиңәргә хыяллана. И, конечно же, нужно верить всегда в лучшее. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Исән-имин булыгыз. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава – мой любимый крем. Выбери свой автомобиль в Транстехсервис. Весь склад из 10 тысяч автомобилей только на tts.ru. Татарстанның энергетика һәм энергоресурс нәтиҗәлелеге халыкара форумы, бой эшлекле программа, тармак күргәзмәсе 19 апрельдән 21-на кадәр Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә. Внимание, акция! Уничтожь колорадского жука и получи подарок. Акция «Карада плюс подарок». Тиз һәм куркынычсыз фатир сатып алырга телисез икән, Жилио Групп компаниясына мөрәҗәгать итегез. Квартира в Светлой долине с ипотекой 0,1%. За 30 лет переплата всего 91 тысяча рублей. Акбарсдом. Дом там, где мы. Белка закрывается навсегда. Последний день работы магазина 26 апреля. Ликвидация коллекции шуб и пальто со скидками до 60%. Белка, Татарстан 7. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Кухня яисә шкаф күпе сезнең индивидуаль размерлар буенча Данил Мастер һәр теләгегезне исәпкә алачак. Апрель ахырына кадәр үлчәргә килү бушлай язылу өчен телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә, Баулы, Азнакайда иртән яңгыр явачак. Республикабызда көндезге сәгатьләрдә явым-төшемнәр юк диярлек, бары тик төнлә яңгыр һәм карлы яңгыр явачак. Урыны белән бозлык булу ихтимал, түбәндәрәк урнашкан районнарда иртән туман булу мөмкин. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәрә, Мензеләйсә көн аяз һәм кояшлы булачак. Алдагы көннәрдә атмосфера басымы күтәрелү тәэсирендә җылыта, явым-төшемнәр кими. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук аяз, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә булытлы көн көтелә, иртән яңгыр явачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта төшкә кадәр бераз гына аязы була да, төштән соң тагын булытлы. Халык сынамышлары буенча апрель яңгырлы һәм салкын булса, май эссе һәм коры булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Лучший протез тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Новостройка. Вторичка. Загородная недвижимость. На все это можно оформить ипотеку по выгодной ставке в Акбарсбанке. Оставьте онлайн-заявку на akbars.ru.
Яңа төзелгән, кулланышта булган һәм шәһәр яны йортлары. Буларның барсына да отышлы ставка белән Акбарс банкта ипотека рәсмиләштереп була. Моның өчен бары тик akbarsbank.ru сайтына онлайн гариза калдырырга гына кирәк. Башкалабыз Казанда көндез көн булытлы булачак, төнлә яңгыр яву көтелә, температура 11 градуска кадәр. Көньяк-көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 758 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенгә менә шулар, исәнмин булыгыз.